Маршруты буенча рейс ясаучы самолеты төшеп утырды. Казан аэропортында быел шундый яңа ел мөхите хөкем сөрәчәк. Башка төбәкләрдәге чикләүләр белән бәйле рәвештә республика башкаласына килергә теләүчеләр арткан. Коронавирус куркытмый. Узган елны Казаныбыз яңа ел бәйрәмнәрендә 170 меңнән артык туристны кунак итте. Быел да кимрәк булмас диләр. Казан кунакханәләрендәге бүлмәләрнең 85%-на инде бронь салынган. Мәскәү, Санкт-Петербург, Ленинград өлкәсе, Түбән Новгород, Самара туристларны илнең барлык төбәкләреннән көтәләр. Әгәр дә алар Казан гаилә үзәге янындагы менә шушы чыршы янына гына җыелсалар да, тулы бер Россия картасын тәшкил итәрләр иде. Великолепно украшена столица нашей республики. Казан искиткеч матур итеп бизәлгән, инфраструктура яхшы, барлык туристлык үзәкләре дә эшли. 1-2 гыйнвардан күп кенә яңа ташламалы рейслар да ачылачак. Архангельск, Астрахань, Барнаул, Брянск, Волгоград, Калуга, Липецк, Махачкаладан. В Казани, Татарстан вообще очень красивый город, а люди тут вообще добрые. Казан һәм Татарстан шундый матур, кешеләре дә итәгатьле, яңа елны әлегә ничек каршылармын белмим, әмма миңа монда бик ошый. Елки пойдете? Конечно, вот красиво, самая красивая елка. Туристларның күпләп килүенә казанлылар каршы да түгел кебек. Сама не планирую. Үзем кеше күп җыелган урынга бармаячакмын, моны яхшы гамәл дип уйламыйм. Әмма саклык чаралары күрелсә, мин туристларга каршы түгел. Без туристларны көтәбез, безнең Казан бик матур. Рәхим итегез, килегез. Юк, курыкмыйбыз. Урамда салкын, коронавирусны бергә җиңәбез. Арчада Кыш бабай резиденциясе Зиядә Раштуа бәйрәме. Пандемия эчке туризмны үстерү өчен менә дигән вакыт. 3-сеннән алып 10 гыйнварга кадәр туристларны районнарда көтәләр. Болгар, Алабуга, Чистай, Балык бистәсе, Саба, Кукмара 3000 сум түләп теләгән һәр кайсына 2 көнлек сәфәр кылырга мөмкин. Монда тарихи архитектур һәйкәлләр, музей тыюлыклар буенча экскурсияләрдә, интерактив программада. Ярмарка булачак, анда елкада булачак. Хәзер килгән туристлар VIP йөриләр анда, бездә Алабугада. Отларда да чабып була, анда мылтыктан отырга да була, пейнтбольный клуб. Кызганыч чикләр ябылу сәбәпле быел чит ил туристларын гына күреп булмаячак. Элек алар барлык кунакларның 10%-ын тәшкил иткән. Аның каравы Казанга Свердловск, Мәскәү һәм Киров өлкәсеннән күбрәк килә башлаганнар. Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.